Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Ләйсән Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. Якын килеп күрешкәнче ерактан сәлам бирүең яхшы. Чаллыда дуңгыз гриппы белән авыручылар саны 22-гә җитте. 75-нче коррекцион мәктәптә ремонт эшләре 50%-ка башкарылган. Эшләрне тулырак Илсия Валиуллина күреп кайтты. Бер банка бал өчен 7000 сум акча түләгән хокук сакчылары ялгыз әбине алдап куйган мошенникны эзли. Чаллыда яшьләр хоккей лигасы катнашында буыннар матчы үтте. Делегация составында шәһәребезгә популяр молодежка сериалы актерлары да килде. Дөнья чемпионыннан осталык дәресе Акбарс хоккей командасының элекке капитаны Алексей Морозов Чаллы малайларын хоккей уйнарга өйрәтте. Чаллы 10 ел дәвамында алдынгы үстерелешле территория, ягъни ТОР исемен йөртәчәк. Ул яңа проектлар һәм яңа эш урыннары булдыруга юнәлтелгән. Әлеге территория резидентлары өчен махсус ташламалар да каралган. Эшмәкәрләргә керем салымын азрак түләү мөмкинлеге бирелә. Россиядә Чаллы мондый статус алган бердән-бер шәһәр. Алдынгы үстерелешле территория исемен алуга 16 моны шәһәр теләк белдергән иде. Инвесторлар шәһәр өчен файдалы һәм керемле булган проектлар тәкъдим итә башлады инде. Документ буенча президент ким дигәндә 30 эш урыны булдырырга тиеш. Ашысында төшсендә бергә кичерергә безгә кирәк. Повторяет, начало пути необходимо. Бу юлның башы гына әле хәзер документта күрсәтелгән бурычларны үти башларга кирәк. Якын арада проектларны карый башлыйбыз. Алар хакимият карары шартларына туры килергә, инвестициялар күләме 50 миллион сумнан да ким булмаска тиеш. Кул биреп исәнләшү урынына ерактан сәлам бирүең яхшы. Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы шулай дип тәкъдим итте. Бу гриппка каршы профилактиканың бер ысулы. Шәһәрдә дуңгыз гриппы, ягъни AH1N1 вирусы белән авыручылар саны 22-гә җитте. Авыруларның хәле уртача катлаулыкта һәм табиблар әйтүенчә, аларның берсе дә гриппка каршы вакцина ясатмаган. Әлеге шәһәрдә карантин дәвам итә. Аның нигезендә шәһәр күләм чаралар кичектерелеп торачак. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә әлеге мәсьәләгә тукталдылар. Киңәшмә башланыр алдыннан барлык катнашучыларга да битлекләр таратылды. Гриппның төрләре берничә, әмма аларның билгеләре охшаш. Дуңгыз гриппы эзлегүләрнең иртәрәк авыруның 2нче көнендә үк башлануы белән аерыла. Основные симптомы, которые... Гриппның төп билгеләре тән температурасының 38 градустан артуы, ул якынча 38-40 градус була. Калтырата, хәлсезлек, коры ютәл, мускуллар һәм баш авырта. Гриппка күбрәк йөкле хатын-кызлар, балалар бирешә. Хроник авырулар эпидемияны тагы да авыррак кичерә. Әгәр белем бирү учреждениеларында балаларның 20% авырып килмәсә, мәктәпләрне һәм бакчаларны ябалар. Әлегә шәһәрдә ситуация кискен түгел. 2,6 больных детей в детских садах и 6% в школах. От общего количества. От общего количества. Белгечләр гриппның артуы бу атнага туры килер дип фаразлый. Моңа һава торышы да уңай тәэсир итә. Вот это потепление, оно какое-то послабление даст, но потом мы ожидаем еще больше всплеск. Әлеге җылыту грипп белән булган хәлне тагы да кискенләштерә. Шуннан соң без грипп вирусының тагы да көчәюен көтәбез. Шуңа күрә сәламәтлек саклау идарәсе белән берлектә койкалар санын арттыру һәм тагын өстәмә чаралар күрү өстендә эшлибез. Әгәр грипп белән авыручылар саны арtsa, шәһәр моңа әзер дип белдерде баш табиб. Резервта барлык хастаханәләрне исәпкә алып, 100-гә якын койка урын бар. Белгечләр 3 яшькә кадәр балаларны планлы медицина тикшерүен туктатып торды. Барлык шәһәрдәшләргә дә җәмәгать урыннарында битлекләр киеп йөрергә киңәш итәләр. Хәзер маскалар кайбер даруханәләрдә бетә башлаган. Олег Сабаев шәһәрдәшләргә аны Мариадан үзләренә ясарга тәкъдим итте. Даруханәләр буенча бердәм шелтәргә шалтыратып, кайсы даруның кая сатылуын, бәясен һәм аналыкларын белеп була. Аның номеры 003. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әмнә Чаллыда котыру авыруы буенча карантинны туктатырга җыйналар. Исегезгә төшерәм, әлеге чара Тула бер территориясенә кагыла. Нәкъ менә анда авыру көчек табылган иде. Ничәдә 60 тәүлеккә карантин игълан ителде. Ул 5 февральдә төгәлләнәчәк. Хәзер республикада президент күрсәтмәсе нигезендә эт хәмәчеләргә вакцина ясала. 2 ай эчендә барлыгы 1000 тирәсе хайванга бу процедура бушлай үткәрелде. Шәһәрдәшләр эт хәмәчеләренә котыру авыруыннан бушлай вакцинаны һәр шимбә ветеринария берләшмәсендә ясата ала. Узган еллар 4 яшь шәһәрдәшебез өчен имин узмады. Алар юл һәлакәтләренә тарды. Кичә төн уртасында Тынычлык һәм Автозавод проспектлары киселешендә 2 чит ил машинасы бәрелеше. Ничәдә 4 пассажир зыян күрә.
Алар арасында 17 яшьлек кыз да була. Аны реанимацияга алып китәләр. Тагын бер очрак ата-аналарның ваемсызлыгы аркасында килеп чыга дисәң дә ялгыш булмас. 17 яшьлек яшүсмер БМВ автомобиле руле артына утырып шәһәр буенча йөри. Нәтиҗәдә ул Тынычлык һәм Биләев проспектлары киселешендә светофорга килеп бәрелә. Бүген әлеге светофорны яңага алыштырдылар. В отношении водителя автомобиля... БМВ руле артына утырган 17 яшьлек яшүсмергә карата административ беркетмә төзелде. Аның машина йөртү таныклыгы юк. Аның әти-әнисенә административ җаваплылыкка тарттык. Автомобиль юхиди идарәсенең стоянкасында. Шимбе иртәсендә балалар катнашында тагын бер юл транспорт һәлакәте теркәлде. Лада Приора Шамил Усманов урамы буйлап хәрәкәт иткән вакытта 82-нче кадет мәктәбенең 2-3 сыйныф укучысы юл аша чыга. 38 яшьлек машина йөртүче балаларны бәрдерә. Укучылар юлны тиешсез урыннан чыккан. Алар төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре белән икенче шифаханәгә озатылды. Быел Чаллыда 8 мәктәпкә капиталь ремонт үткәрелә. Республика программасын исемлегенә 1-нче, 24-нче, 31-нче, 32-нче, 38-нче мәктәпләр, 18-нче лицей һәм 69-нче, 75-нче коррекцион мәктәпләр керде. Төзекләндерү өчен республика казнасыннан барлыгы 353 миллион сум акча бүленде. 75-нче мәктәптәге эш барышы белән хәбәрчебез Исия Валиуллина танышты. Менә бу түшәмгә күз салу белән инде сез үзегезнең безнең мәктәпнең нинди аяныч хәлдә булганын күрәсез. 75-нче коррекция мәктәбендә эшләр ноябрьдән бирле гөрли. Китапханәне хәтта су басты, китапларны коткарырга туры килде дип сөйли укытучылар. Ремонт эшләренең хәзергә 50% башкарылган. Алар өчен 21 миллион 579 мең акча бүленгән. Ремонт эшләренә без бик сөенәбез. Әлбәттә, аның үзенең уңайсызлыклары да бар, ләкин бу уңайсызлыклар белән безнең әти-әниләр һәм балалар таныштырылган, һәммәбез дә беләбез. Бу уңайсызлыкларга без аз гына түзәргә әзер, чөнки соңыннан безгә бик матур, бик яхшы, җылы, якты бина булачак. Мәктәп 38 ел элек төзелгән. Элек балалар бакчасы булган бу бина 2002 елдан коррекцион мәктәп булып эшләп китә. Биредә бер кайчан да ремонт эшләре уздырылмаган. Ниһаять көз аенда учреждение республиканың капиталь ремонт программасы исемлегенә керә. Кышкы каникул вакытында тәрәзә, ишек алыштыру, җылылык торбалары кую башкарылган. Тулысы белән 11 сыйныфта ремонт эшләре үткән. Ремонт вакытында без технология дәресен 2нче класста үткәргән идек. Һәм икенче дәресләрдә 2нче классларда үткәрделәр. Хәзер ничек сайын ремонтлар булгач? Хәзер мәктәптә матур, җылырак бу хәзер. Классыбыз яктырды, матурайды, җылынды. Яз көне бина түбәсе ябылачак, фасад эшләре башкарылачак. Ашханәдә, спорт залларында, китапханәдә һәм подвалда ремонт эшләре төгәлләнү алдында. Гомумән капиталь төзекләндерү 1 июльгә тамамланырга тиеш. Бүген эшчеләр буяу, сылау эшләре белән мәшгуль. Менә безгә Аллага шөкер шушы турбалар бик начар хәлдә, бик ишрек хәлдә. Аларны безгә Аллага шөкер алыштырдылар. 95%. İşte unital сан Вузылларны гына тоташтырасы калды, турбалар барсы да яңа. Инде төннәр буе кайгырып, шушы ишрек турбаларны саклап, 5 ел эшләдем шушында. Быел Татарстанда барлыгы 95 мәктәп төзекләндереләчәк. Әлеге эшләр өчен 1 миллиард 900 миллион сум акча бүлеп бирелде. Агымдагы елда балалар лагерьларын төзекләндерүдә күздә тотыла. Капиталь ремонт программасына 12 лагерь кертелде. Илсия Валиуллина, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Тик капиталь төзекләндерү үткәрелсә дә, күпчелек мәктәпләрдә җиһазлар балаларның яшь үзенчәлекләренә туры килми. Бу хакта шәһәрнең баш санитар табибы Илгизар Барыев белдерде. Өстәл урындыкларның тиешле биеклектә булмавы балаларның терәк хәрәкәт системасы авыруларына сәбәп була. Роспотребнадзор идарәсе белгечләре уздырган тикшерүләр барышында ясалма яктылыкның да җитәрлек күләмдә булмавы ачыкланган. 3 ел эчендә гигиена таләпләре үтәлмәү очраклары 7 тапкырга арткан. Нәтиҗәдә чаллы балаларның күз күреме начарайган. Республикада мондый балалар саны 6,5% тәшкил итсә, безнең шәһәрдә балаларның 7%-ка якыны күз проблемаларыннан интегә. Элек башкарма комитет җитәкчесе булып эшләгән Фәрхәт Латыпов Просто молоко оешмасының Чаллы филиалы директоры итеп билгеләнде. Ул моңа кадәр Иннополис икътисади зонасында директор урынбасары булып эшләде. Наил Мәхдиев Чаллыда 4 ел башкарма комитет җитәкчесе булып эшләгән Фәрхәт Латыповны эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә тәҗрибәле белгеч буларак тәкъдим итте. Бер банка бал өчен 7000 сум акча түләгән хокук сакчылары ялгыз әбине алдап куйшкан мошенникны эзли.
Шолда яшьләр хоккей лигасы катнашында буыннар матчы үтте. Делегация составында шәһәребезгә популяр молодежка сериалы актерлары да килде. Дөнья чемпионыннан осталык дәресе Акбарс хоккей командасының элекке капитаны Алексей Морозов шолы малайларын хоккей уйнарга өйрәтте. Открылся новый современный клуб единоборств. Набираем группы для занятия в секции бокса и кикбоксинга от 7 лет. По адресу город Набережные Челны, проспект Мира, 904А. Санаторий Шифалысу и Жмеводы приглашает за красотой и здоровьем и дарит скидки постоянным отдыхающим. Раньше телевизоры были толстые, деревянные и подслеповатые. А первая передача вообще неинтересная. Неподвижная точка. Но ученый Борис Розинг был в восторге. Опупеть! Зацени, какие цены в корпорации Центры Селдом! Бери электронику и мебель с 1 по 16 февраля. Если сервак не рухнет, я вам любой авик завьюрю. Переведи. 10 февраля на сцене органного зала профессор органа и органной композиции Джованни Клавора Браулин, Италия. Качественное решение проблем при катаракте и глаукоме. Снятие очков у детей до 1,5 диоптрий. Кабинет медицинских анализов. Клиника Газизовых, 1408. Сіз туры эфирда яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Соғыш ветераны пенсионер әби бір банкы бол үшін бүтін пенсиясыннан құлақ қаға. Мошенник хатын кыз аның ышанышын яулап фатырына кірә. Болса да, һәм барлык акчаларын урлап, кашып чыгып китә. Купила за 700. Я в концлагерях была, меня так не обманывали. Мария әбигә 77 яшь, ялгызы яши, балалары бик сирәк була. Таныш түгел кешеләр белән һәр чак сак минди пенсионер. Читләргә ишек ачмый. Бу юлда ишекне таныш түгел кеше шакыгач, сагаеп калган. А это, знаете, как представилось? Тетя Маша, я Зоина внучка. А меня Зоя ходит, знакомая. Как раз внучка, знакомая внучка. Я открыла дверь. Танышыгыз дип ишек шакыган хатын-кыз бөтенләй чит ят кеше булып чыга. Хәйлә белән фатирга кирип, мошенник пенсионерга 1100 сумга бал сата. Я только с потолочка вытащила 1000, а 6000 осталось. Она стояла в коридоре. Она видела, откуда я брала. Она сразу мне: тетя Маш, мне надо банку пустую. Я говорю: есть, миленькая, есть. Я говорю: пойдем. И сразу она смоталась. Я подхожу, батюшки, один платочек лежит. Бер мизгел ичендә ветеран пенсиясыз кала. Мария ханым полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзер хукук сакчылары мошенникны эзли, аның фотороботын төзегәннәр. Ей где-то около 30 лет. Аңа 30 яшьләр тирәсе, кара чәчле, түгәрәк йөзле, таза, русча акценттан башка сөйләшә. Хәзер әлеге мошенниклык очрагы буенча җинаять эше кузгатылды. Җинаятьчегә 5 елга ирегеннән мәхрүм итү яный. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. 35 яшьлек шәһәрдәшебез өйдәшен үтерүдә гаепләнә. Бу хәл 30 гыйнвар көнне Зәп бистәсенең 18-нче мәхәлләсендә була. Ир белән хатын спиртлы эчемлекләр куллана, Ират порнография эчтәлектәге фильм карарга тәкъдим итә. Өйгә улы кайтырга тиеш булганга күрә хатын-кыз баш тарта. Нәтиҗәдә Ират хатынына кул күтәрә. Анысы үз чиратында аш бүлмәсеннән пычак алып чыга һәм өйдәшенең муенына берничә тапкыр кадый. Ират урында вафат була. Хатын-кыз полицияны үзе чакырта. Аңа хәзер 16 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Она признала свою вину в совершении данного Ул үзенең гаебен таныды, пычак белән кадавын берничә еллар дәвамында җыелып килгән киеренке мөнәсәбәтләр аркасында дип аңлатты. Җинаять эше буенча экспертиза уздырылачак. Шул исәптән психологик тикшерүдә. Шолыда яшьләр хоккей лигасы катнашында буыннар кубогы матчы узды. Запад һәм Восток уенчыларының иң яхшылары Боз сараенда көч сынашты. Танылган яшь хоккейчылар уенын безнең төшерү тәркимендә күзәтте. Йылдызлар матчы башланганчы ук аншлаг иде. Сатуга кую белән 2 сәгать эчендә барлык билетларны да алып бетерделәр. Килүчеләрнең шатлыгы йөзләренә чыккан, чөнки мондый масштабтагы хоккей вакыйгасы Шолыда беренче тапкыр уза. Без мондый ике танылган команданың килүенә бик шат. Анда безнең егетләр катнаша, шуңа күрә безнең хоккей уйнаучы малайлар аларга охшарга тырыша. Бирегә бөтен гаилә 4 бала белән килдек, фотоларга төштек, автографларын алдык. Восток командасы өчен җан атачакбыз. Мин бүген молодежь актерларын карарга килдем. Монда Кислек, Щукин, Назаров бар. Мин хыяланам ташлауларны күрәм бүген.
Халыкның матчка кызыксынуы икеләтә артты, чөнки бирегә танылган «Молодежка» сериалы актерлары да килгән иде. Алар фанатларына автографлар таратты. Отлично, все, народу много. Бар да яхшы, халык күп килгән, барысының да хоккей карыйсы һәм уйныйсы килә. Лазер-шоу һәм фигуристлар чыгышы тамашачыларны матч алдыннан җылытты. Җирле җанатарлар Шаллы клубы хоккейчыларын карарга килгән. Алар икәү һөҗүмче Айдар Ханнанов һәм капкачы Михаил Дорофеев. Командалар буыннар кубогы өчен көч сынаша. Я обрадовался, но... Мин сөендем, шулай да каушата, җаваплылык бик зур. Мин үзебезнең команданы тәкъдим итәм бит. Бердән начар яктан күренәсем килми. Айдар үзе бер алка да кертә алмады, ләкин аркадашларына насыйп булды. Хәтта рәттән 4-не, беренче периодта 2-не һәм калган икесендә Восток хоккейчылары бершәр алка кертте. Запад командасы җавапсыз калды. Шулай да әлегә западлылар алда бара. Моңа кадәр уйналган 5 уенның 3-се алар файдасына. Победителем Кубка поколения стала команда «Восток». Илче Валюлина, Константин Величко, яңалыклар. Йылдызлы матч алдыннан dünya чемпионы Акбарс хоккей командасының элекке капитаны, Яшьләр хоккей лигасының идарә итүче директоры Алексей Морозов Шаллы хоккей клубының яшь уенчылары өчен усталык дәресе үткәрде. 2 тапкыр dünya чемпионы алканы бузда шудырып бару, тизлекне арттыру алымнарын күрсәтте. Мастер-класста катнашкан малайларның барысында да 10 яшь. Алексей Морозов махсус нәкъ бу яшьтәгеләргә дәрес күрсәтергә алындым ди. Бу яшьтә балаларны өйрәтү җиңел. Ни өчен хоккей уйнаулары турында да малайлар эчкерсез сөйләде. Танылган хоккейчы. Сразу видно ребят. Бу яшьтә балаларның хоккей белән ни дәрәҗәдә кызыксынуы күренеп тора. Кемнедер әти-әниләре мәҗбүриләп бирегә йөртә. Балаларга мине белән аралашу, уйнау ошый. Больше нравится общение. Лучше стало катание получается, стал лучше обводить вратаря и отдавать пасы. Мне Алексей Морозов раскрыл то, что надо смотреть при обыгрыше, надо смотреть на шайбу. Матч башланыр алдыннан Запад һәм Восток җыелма командаларының капитаннары Камы балалар медицина үзәгендә булды. Делегация составында «Молодежка» сериалы актерлары да бар иде. Влад Конопка, Александр Соколовский һәм Иван Дубровский хоккейга багышланган сериалда уйный. Танылган йолдызлар медицина үзәгенә ни өчен килде? Хәбәрчебез материалында. Дәвала физкультурасы залындагы кечкенә пациентлар чит кешеләр барлыгын сизмәде. Бер көн алдан бирегә яңа тренажерлар урнаштырганнар. Хәзер балалар медицина үзәгендә дәвалану кызыграк ди. Бу яшьләр лигасы хоккейчылары бүләге. Соңрак балалар танылган кунакларга сораулар бирде. Актерлар әйтүенчә, «Молодежка» сериалының 4-нче сезонын төшерергә әзерлек бара. Берничә ел дәвамында бу сериалны яратып караучылар саны арта гына барды. Алар арасында шәһәрдәшләр дә бар. Мне очень вообще понравилось. Миңа бик ошады, шатлыктан аякларым калтырый башлады. Мин барлык актерларны тотып карадым. Очень классно, они хорошо что... Монда килүләре бик яхшы булды, күптән күрәсе килгән иде. Мин сериалны карап барам, бик ошый. Үзәктә дәваланучы балалар Запад җыелма командасы капитаны Виктор Кальной һәм актер Иван Дубровский белән өстәл хоккей уйнады. Очрашу азагында кунаклар автографлар тапшырды, фотога төште. Без сараенда узачак буыннар кубогына барыр алдыннан безнең иҗат төркеме актерлар белән аралашты. Алар безнең шәһәрдә беренче тапкыр. У меня, честно говоря, был главный стереотип, мне казалось, что город. Дөресен әйткәндә, миңа яр Чаллы дигәч, мин Чаллы елгасы янында урнашкан шәһәрне күз алдыма китердем. Ә ул Кама буенда урнашкан булып чыкты. Бу минем өчен көтелмәгәнрәк булды. Чаллы турында башка бер нәрсә дә белми идем. Я успел поехать на... Мин КамАЗ-мастерга экскурсияга бардым, бик ошады. Миңа андагы машиналар да, хезмәткәрләр дә ошады. Инженерларын да, штурманнарын да күргәнем юк иде. Чаллы турында бары тик якты, уңай фикерләр генә. Смотрите Челны ТВ! Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Бүгенге менә шулар шәһәребездә булган яңалыклар белән сез безнең tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин сезнең белән саубулашам, иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.